Ребята, давайте сыграем с вами в нашу игру Керзинде Нерсеба. Мин Канашова Алиса Николаевна хәзерге вакытта 85-нче балалар бакчасында мәктәпкәчә әзерлек төркемендә тәрбияче булып эшлим. Мин Казан шәһәрендә туып үстем. 155-нче татар гимназиясендә укыдым. Татар теле минем өчен ана теле кебек. Минемчә, Татарстанда яшәүче һәрбер кеше татар телен әйбәт белергә һәм аңларга тиеш. Hayırlı iftar. Şıhırlı. Abiyat Ahman'ı şehala. Eyber rahmet. Sağ olun. Sağ olun. Gittik. Sağ olun. İsema. Здравствуйте, ребята. Hayırlı iftar Gülnaz. Hayırlı iftar Nilya. Hayırlı iftar Ivana. Hayırlı iftar Safiye. Hayırlı iftar Albert. Hayırlı iftar Ulyana. Hayırlı iftar Nasya. Hayırlı iftar Diana. Hayırlı iftar Maşa. Hayırlı iftar Alora. Hayırlı iftar Emir. Hayırlı iftar Emir. Минем төп максатым балаларда да шушы телгә карата мәхәббәт уяту. Шуңа күрә мин көн дәвамында татар телен шөгыльләр вакытында да, уеннар уйнаганда да, балаларны каршы алганда да һәм өйләренә озатканда да кулланам. А теперь, ребята, давайте перейдем на следующее занятие. Какого размера нарисованы зайчики? Маленький. А по-татарски как будет зайчик? А как будет большой, маленький? Маленький зайчик? Молодцы. Уян, нинди. Матур, чиста, зур. А еще какой зайчик есть там? Нинди, Уян. Кишкине. Молодец. Уян, нинди. Уян чиста, матур, кишкине, Большой как будет? зур. Молодец. Теперь давайте повторим счет до 10 на татарском языке. Ваня. Молодец. Инзур Куян. Найдем. Правильно. И там поставим цифру 1. Эй, алма, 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 лаванда, алма, алма, рехет була, ягын кыйып ялганда. Рехет була, ягын кыйып ялганда. Ваня, руки. Маша, чалбар. Высадку, Никита. Рахмат Богдан. Итак, ребята, давайте играть в командир. Все мы знаем команды на татарском языке. Мы их с вами повторили. Давай, Ваня, с тебя начнем. Пожалуйста, выходи и вызывай, кому ты будешь давать свой приказ. Никита. Выходи, Никита. Никита. Уша, банан.
Молодец. Теперь Никита вызывает. Кого хочет? Богдан! Приказывай. Дан, утро. Как это на моем лице? Следующий. Лина. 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 Аса, банан. Илина, теперь ты вызываешь. Данил. Данил. Йоклей. Юкла. То есть спи, да? Спи, молодец. Шулай ук без татар халкының бәйрәмнәрен, уеннарын, җырларын, гадәтләрен өйрәнәбез. Татар халкының бөек шагыйрьләрен белән танышабыз. Бик күп конкурс һәм чараларда катнашабыз. Минем өчен иң зур бәхет балаларның рус телендә дә, татар телендә дә үзара аралаша алуы.